Selamünaleyküm kızlar. Мен зоопаркка ерге яратам. Чөнки монда төрле җәнлекләр күрергә була. Урманда гына яши торганларын да. Менә бу песне танысызмы? Бу Сәләүсен була. Бүгенге тапшырма төп герое. Сәләүсен шуннан да песигә охшаган. Аның ничек айыргасын? Беренчедән, Сәләүсен песигә караганда зуррак. Икенчедән, игътибар итсәгез, аларның колакларында чуклар бар. Әгәр менә шул чукларны киссәгез, Сәләүсен начар ишетә башлый. Антенна шикелле була бу. Иң зур Сәләүсен 30 килограмм авырлыкта була ала икән. Яңа туган Сәләүсен ике наузгаштан күрә башлыйлар. Сәләүсен ерткыч хайван. Ул аучы куянларны, төлкеләрне, кошларны аулый. Аларның тешләре бик үткен. Сәләүсеннең тәне калын һәм йомшак йон белән капланган. Ул бик күпше матур. Бу песеләр җирән яки сары төстә була. Сәләүсен ылыслы урманны ярата. Салкын кышны да бик җиңел уздырып җибәрә. Алар хәтта йөзә дә беләләр. Менә шундый камилләшкән һәм бик матур җәнлек Сәләүсен. Яңа очрашуларны көтеп, бүгенге сау булашабыз.